Мына шулай итеп кусок итеп җибәрәм инде. Мен белмим, сколько можно загружать YouTube'га. Шунарга 5 минут тирәсен карап алам инде. Мына шулай. Батарейка утырганча алам инде. Пока барам. Шуның өчен нәрсә әйтергә могу. Башкортлар, татарлар Алланы юлында булганларга күбрәге тиешле дип уйлыйм инде бу. Бу безне сугыш түгел. Хәзер сугышка киткән мусульман безне халык уйлап карагыз. Сез нәрсә өчен, ким өчен сугышасыз, кимне үтерәсез, и үзегезгә җәһәннәмне янарга юл куясыз. Шу җәһәннәмнән сакланып калыр өчен biz ikinci әйбер эшләргә тиешбез. Бу дигәне нәрсә? Без барып Украинага нападать итмәстән, без үзебезне якларга өйрәнергә тиешбез. Башта үзебезне якласак, үзебезне телебезне, башкорт телен, татар телен, bütün телебезне республикада гына якласак, шундан көрәшә башласак, biz шунда гына кеше булырга можетбыз. Ә хәзер без куркак, рухсыз кулбыз. Бу куллыкны без өчен урыс ясады. Мөхәммәд пәйгамбәребез бу куллыктан безгә котылырга күп хәрәкәт итте, ярдәм бирде. Ә без 21 гасырда кул булдык. Шул бит инде тырышкан без өчен кеше кырында, рухлары кырында безгә уят түгелме бу? Менә шундый фикерләр белән мин тулган инде. Мин шуның өчен мин по сути беркемгә каршы түгелмен, по сути. Но үзләре вынуждать итәләр каршы булырга. Чөнки без хәзер менә без яшьләр тормасак, ким торсын? Безне балаларыбыз уже тора алмый. Без тормасак беркем тора алмый. Беркем тора алмый. Без тормасак беркем тора алмый. Шуның өчен без торырга тиешбез. Бәлким мин кайдадыр буду одно и то же говорить. Ну, гафу итегез сразу, потому что могу забыть эту тему, опять начать разжевывать. Менә шулай инде. Шуның өчен ничектер тырышам инде. Может, потом дальше большой өйрәнсәм, сүләргә өйрәнербез. Но бу чисто үземне мысли вслух дип куялармы? Шулайрак инде. Үземне ичке дөнья фикерләремне тышкарыга чыгарыга ва кешегә җиткезергә уйлыйм. Күпме әллә инде блогерлар бар, әллә инде шүп сөйлиләр, башка сөйлиләр. Но мин Алланың юлында менә шуны сөйләп калырга тиешмен дип уйлыйм инде. Үзем инде. Теге авылча инде. Авылча матур иттереп теге җиткезергә уйлыйм инде безне теге урыслашкан халыкка. Бәлким уятырмын мин менә шул урыслашкан татарларыбызны, урыслашкан башкортларыбызны уятырмын бәлким. Үз телебезгә кайтырга, үз динебезгә кайтырга ва тәүбә кылып, аракы ичми, мәчетләрне курып, мәчетләргә йөреп, менә шундый хәл инде. Шуның өчен милләттәшләр, туганлар, земляклар дигән кебек инде Башкортстандагыларга тиешле инде күбрәге бу. Татарстандагылар бәлким сөйләгәннәр бардыр, но мин Башкортстандагы минең кебек метислар чыгып әле сөйләгәнен күргәнем юк. Булган булса, миңа җибәрәсез комментариядә, туда-сюда. Менә шундый хәл. Шуның өчен нәрсәкәй туганлар, без уянырга тиешбез. Менә шулай сөйлиләр, уянырга кирәк дияләр. Мин дә шул сүзне сөйләп карыйм инде. Уятырга тиешбез бер-беребезне. Ата-бабалар исменә, рухларына без уялдырып куйдык. Уялып теге дөньяларда уялып яталардыр инде. Что безне сындырдылар, без слабыйбыз и так далее. Бәлким алар да шулай булгандыр коммунизм вакытында и так далее. Но качан булса да бу нәрсәне без туктатырга тиешбез. Шуны менә ничек соң мин җиткезәләм, шуны тырышам инде җиткезергә. Шулай.